Исәмсез, хөрмәтле коллегалар, бүген Татар информ матбугат үзәгендә 6-нчы Төркия яшьләр фестивале турында сөйләшәбез. Безнең кунакларыбыз Тимур Сөләйманов, Татарстан Республикасының яшьләр эшләре министрының беренче урынбасары, һәм Ләйсән Сафина, Идел яшьләр үзәге директоры. Хәерле көн, исәмсез, хөрмәтле кунаклар. Һәм инде беренче сорау Тимур Җәүдәтович сезгә булыр. Бу фестивальнең максатлары турында иң беренче сөйләшик. Хәерле көн, исәнмесез. Зур рәхмәт, обед вакытында килдегез. Димәк, шул мәсьәлә сезне чынлап кызыксындыра. Журналист буларак та, шәхсән дә, чөнки минемчә бу тема бик актуаль. Татарстан өчен бик актуаль, яшьләр өчен бик актуаль, яшьләр сәясәте өчен. Чөнки без милләт буларак алга таба үсештә икән, шул үсешнең бердән бер юлы һәм бердән бер таләбе ул әлбәттә ачык булу. Һәм менә шул форумның, шул җыенның, шул фестивальнең төп максаты ул менә безгә бик якын булган кан ягыннан һәм рухи яктан төрле төбәкләрдән һәм ил вәкилләрен Казанга чакырып, Татарстанга чакырып, менә шул 7 көнгә булса да, менә шундый бик файдалы, ресурслы мөхитне булдыру яшьләр өчен. Чөнки шундый форматта, шул форматта без үзебездә булган ачык мәсьәләләр турында сөйли алабыз һәм бездә булган тәҗрибә белән бүлешә алабыз бер яктан, икенче яктан безнең башка төбәкләрдә төрки яшьләренең булган проектларны ишетеп, әлбәттә, менә ничектер хәбәрдә, элемтәдә, менә практик яктан тәҗрибә белән бүлешеп, алга таба, минемчә, тагын да эффективрак эшли алабыз. Безнең шул эшебезнең уртасында нигезендә бар Идел оешмасы, Идел яшьләр үзәге һәм инде 6-нчы тапкыр менә шул җыенны ул үткәрә Идел оешмасы һәм быел әйтик безнең 13 төбәктән киләләр яшьләр, шулай ук башка ил вәкилләре дә бар, Казахстан, Төркия яшьләре һәм Азербайҗаннан, шулай ук менә тагын чит илдә катнаша, Азербайҗаннан, хәтта монда укымый торган студентлар килеп менә бик омтылып монда киләләр һәм катнашачаклар һәм иртәгә безнең Казан Федераль университетында менә шул ачу тантанасы була. Менә димәк төп максат ул тел, ул телне саклау, гореф-гадәтләрне саклау, мәдәният юнәлешендә булган проектлар белән бүлешеп, менә шундый проектны, шундый платформаны булдыру. Менә шул төп максат. Һәм әлбәттә, анда катнашучылар безнең яшьләребез 18 яшьтән алып, һәм алар бүгенге көнне бик идеяле, аларның идеяләр генә түгел, фикерләр генә түгел, аларның проектлары да шактый, шуңа күрә безнең менә программада да аерым бер шундый чара планлаштырылган, ул да булса, менә проектларны, аларда булган проектларны тәкъдир итү көне, димәк, кем нинди форматта эшли һәм ничегрәк башка яшьләр, башка төбәкләрдән яшьләр менә шул проектларга кушыла алу мөмкинлеген анда ишетеп белә ала. Менә
Шулай. Рәхмәт. Менә бу фестиваль бит инде 6-нчы тапкыр узачак. Аның оештыру тарихы бик кызыклы. Рәүсә Ләйсән ханым, рәхим итегез, шул хакта сөйләгез әле. Хәерле көн, хөрмәтле журналистлар. Әгәр дә тарихка күз салсак, 1992 елда Казанда Төркия яшьләр көннәре оештырыла башлаган. Һәм әлеге Төркия яшьләр көннәреннән соң аерым бер зур иҗтимагый оешмада барлыкка килә. Аның исеме Халыкара Төркия яшьләр оешмасы. Һәм ни кызык, аның штаб-квартирасы, оештыручылары Казанда калмый, Төркиянең Анкара шәһәренә китәләр. Ягъни әлеге оешманың эшчәнлеген үз өстенә төрекләр ала. Бераз гына соңрак аның штаб-квартирасы бүгенге көндә Азәрбайҗанның Баку шәһәрендә. Һәм алар бик актив кына эшләп киләләр. 2 елга бер бик зур корылтайлар җыялар. Һәм шул исәптән без татарлар да анда һәрдаим катнашып барабыз төрле корылтайларда. Һәм без менә шушы барлык фактларны Идел яшьләр үзәгендә архивларда тапкач, ни өчен соң әле без үзебез бик актив эшлибез. Кайчандыр Казанда Төркия яшьләр көннәре узган. Бәлки Казанга яңадан барлык төркиләрне кайтарырга кирәк һәм алар ничек эшли икән, үзебезнең ничек эшләгәнне презентацияләп, менә шундый мәгълүмат алмашу форматына күчәргә кирәк дигән фикергә килендек. Һәм 2014 елда Казан Төрки башкала булды бит инде ул. Менә шуны нигезгә алып, без яңадан Төркия яшьләр фестивале оештыра башладык. Билгеле, без аларны Төркия яшьләр көннәре дип атап тормадык, чөнки тарихта булган шуңа күрә ул инде шундый фестивальгә әйләнде. Әйтергә кирәк, менә шушы 6 ел дәвамында без иҗтимагый оешмаларның җитәкчеләрен, активистларын, төрле юнәлешләрдә эшли торган яшь язучыларны һәм кинематографистларны җыя алдык һәм аларның һәр кайсының иҗатлары, эшли торган эшчәнлекләре бик кызыклы һәм алардан бик күп үрнәк алырга мөмкин. Ләкин шул вакытта үзебезнең менә татар оешмаларында аларга презентацияләп күрсәткәч, без бер нәрсәгә инандык. Без әле ярыйсы гына яхшы гына эшләп ятабыз икән, ягъни алар бездән өйрәнерлек моментлар бар икән дигән шундый фикергә килде. Чөнки күп кенә мәсәлән шул Идел яшьләр үзәгенең проектлары, мисал өчен тел өйрәтү лагерьлары, бүгенге көндә алар инде менә шушы безнең барлык документларны алып үзләренә дә оештырып карыйбыз әле дип китеп барган яшьләр булды. Аның тарихы якынча шулайрак. Быелгы фестивальгә без янәдән җитәкчеләрне җыябыз һәм әйтергә кирәк, безнең елдан елга шундый тегем бер елларны мәсәлән чит илләр бик күп катнаша, бер елларны киресенчә Россиядә яшәүче төркиләр бик күп. Менә безнең мәсәлән шул казаклар арасыннан быел Казакъстаннан да, Оренбургтан да, Омск өлкәсеннән дә киләләр төрле оешма вәкилләре һәм алар барысы да казаклар. Ягъни кайвакыт алар хәтта менә шушы фестивальгә килеп, үзара танышып, алга таба аралашып та китәләр, бер милләт вәкилләре булсалар да. Шуңа фестиваль ул хайран гына кызык, чөнки без кан кардәшләр, безне тел берләштерә, ләкин төркиләр алар татарлар кебек бик сибелеп яшиләр һәм мисал өчен шул ук Россиядә, Алтайда, Тувада яшәүче төркиләрнең бүгенге көндә гомумән алар алдында башка проблемалар тора һәм әгәр дә без бүгенге көндә татар телен мәктәптән югалтмаска, балалар бакчасыннан дип сөйләсәк, аларда гомумән ул инде күптән югалган булырга мөмкин, я булмаса киресенчә шул ук төрекләр, я булмаса Азәрбайҗаннар аерым дәүләт булу сәбәпле аларның андый проблемалары гомумән юк һәм аларны мәсәлән башка мәсьәләләр кызыксындыра мөмкин. Шуңа күрә русча әйткәндә бик неоднородная масса бу делегатлар һәм быел менә безнең без хөрмәтле журналистлар сезнең дә менә документлар арасына куйдык, кайсы милләт вәкилләре катнашачак. Кызганыч, кичә генә гәүзләр килә алмыйбыз дип хәбәр салдылар, әмма ләкин миңа калса менә килә торган милләт вәкилләре арасында да үзләренең кызыклы яңа проектлары белән алга таба менә һәрдаим элемтәдә торып, ниндер яңалыкларга алып килә торган егетләр, кызлар булыр. Билгеле, алар иң беренче чиратта әйткәнемчә тел саклау, милли традицияләрне, культурабызны саклау хакында сөйләшәчәкбез һәм шулай ук программада, мине дә программага да күчәм, иртәгә безнең
Тимур Җәүдәтович әйткәнчә, сәгать 15:00 Казан Федераль университетының төп бинасында ачылу тантанасы булачак. Шуңа күрә, хөрмәтле журналистлар, әгәр дә килергә теләгегез һәм мөмкинлегегез булса, безгә Харишан хәбәр итегез, без сезне дә шушы исемлекләргә кертәчәкбез һәм сезне дә анда чакырып калабыз. Делегатларны махсус Болгарга да алып барабыз, чөнки сез бик яхшы беләсез, шул чуашлар белән, мәсәлән, безнең тарихыбыз уртак һәм алар Болгарны да безгә күрсәтегез әле дип шундый теләк белдергәч, без аларның барысын да аерым бер көнне Болгарга да алып барырга кирәк дигән фикергә килдек. Аннан кала 21 сентябрьдә безнең делегатлар Мозаика культура исемле этноконфессиональ фестивальдә дә катнашачаклар. Бу Казан су яр буенда нетворкинг, төрле дискуссион панельләр һәм әлбәттә төрле очрашулар, күрешүләр, үзара фикер алышулар, танышулар һәм башкалар. Бу кыскача гына. Әгәр дә сорауларыгыз булса, рәхим итеп. Рәхим итегез, коллегалар, сорауларыгыз. Рәсим. Микрофонга зинһар. Турыда безнең туры трансляцияны Быелгы караштырып. фестивальның үзенчәлеге белән нәрсәдә? Нәрсә яңалыгы бар? Фестивальның һәр кайсы яңалык, чөнки делегатлар рыян кешеләр, моңа хәтле мәсәлән фестивальдә катнашмаганнар бар һәм хәтта былтыр мәсәлән тыйвалар арасында 2-3 кенә кеше килгән делегатлар быел инде 6-7 кешелек делегация белән киләләр. Шуңа күрә яңалыгын аның иң беренче чиратта делегатлар барлыкка китерәчәк, менә үзара аралашып, менә шундый атмосфера һәм әйткәнемчә, мисал өчен без Болгарга былтыр алып бармаган идек, быел шундый мөмкинлек туды. Минемчә, практика ориентированность менә шул яңалык булачак. Чөнки менә Ләйсән инде әйтеп китте, нетворкинг турында. Менә нетворкинг ул төрле булырга мөмкин. Танышу форматында бер яктан син үзең турында сөйлисең, икенче әйбер ул син үзеңнең проектыңны тәкъдир итәсең һәм катнашучыларга анда катнашу мөмкинлекләре турында сөйлисең. Менә төп идея ул менә теге милли һәм заманча проектлар белән таныштыру. Кемдә нинди актуаль һәм үзенчәлекле формат теге эчке яктан да, тышкы яктан да менә кемдә нинди фишкалары бар, татарча әйткәндә. Һәм ничек мин шул җыенда катнашып, менә шул җыен аша менә яңа кешеләр белән танышып, ничек мин шул проектта катнаша алам. Менә шул мөмкинлекне булдыру һәм нәтиҗәдә ул әлбәттә яңа дуслар, яңа танышулар бер яктан, икенче яктан ул әлбәттә яңа проектлар барлыкка килү. Һәм шул проектларда яңа кешеләр, яңа кан. Рәхмәт. Татаринформ. Айгөл Шайхлисламова, Татаринформ. Менә Татарстан ягыннан тәҗрибә белән уртаклашу өчен нинди иң уңышлы проектларны атай аласыз? Без нәрсә тәкъдим итә алабыз? Үзебезнең телне, милләтне үстерү буенча иң уңышлы проектларны атасагыз иде. Миңа калса безнең проектларыбыз шактый. Минемчә иң зур казанышыбызның берсе ул әлбәттә булдырылган система. Дәүләт ягыннан безнең бар дәүләт ягыннан даими рәвештә алган ярдәм алган оешмалар, әйтик, Идел оешмасы. Һәм Идел үзе башка төбәкләр белән һәм башка төбәкләрдә яшәгән татар яшьләре белән һәр вакыт элемтәдә. Менә бу бер әйбер. Икенчедән, ул әлбәттә безнең бөтен дөнья татар яшьләре форумы. Ул шул системаның бик мөһим урынны ала. Һәм анда булдырылган инкубатор форматында әйтеп тә була. Чөнки күп кенә менә шәһәрдә булган татар теле өчен, татар мәдәнияты өчен кайгырта торган яшьләр, алар менә шул платформада җыелып,
үзләренең проектлары, фикерләре бүлешү мөмкинлеген ала, тәҗрибә белән бүлешү һәм әлбәттә яңа ресурслар, мөмкинлекләр турында белә ала. Өченчесе ул әлбәттә сәләт мөхите, сәләт оешмасы. Ул мәктәп укучылары өчен бүгенге көнне инде оешма да әйтеп булмый, ул система. Чөнки районнарда да, мәктәпләрдә дә сәләттә катнашып, аннары алар ел дәвамында социаль челпәрләрдә дә һәрвакыт элемтәдә, хәбәрдә һәм алар өчен ул менә шул мөмкинлекләр мөхите үзен табу, менә шундый татар телле мөхит белән мөхиткә чуму мөмкинлеге һәм аннары инде үскәннән соң, студент булганда, алар инде менә кем кая катнаша, кемдер Иделдә катнаша, кемдер Бөтендөнья татар яшьләре форумында. Менә бу бер казанышыбыз һәм шул система бүген көнне ул уникаль система. Икенче яктан, әлбәттә, аерым проектлар. Тел ягыннан да проектлар, дизайн ягыннан булган проектлар, аннары шул ук Ачык университет проекты, минемчә, ул аерым урын алып тора. Аннары шул пешән базары, әйтик, минемчә, бик уникаль проект. Аннары зур традицияле безнең озак еллар буе уздырылган 29-нчы тапкыр быел татар яшьләре көннәре, шул проект бик үзенчәлекле, минемчә. Бездә булган аланнар, лагерьлар, менә дөресен әйткәндә, алар дистәләгән проект, менә һәрберсе бик үзенчәлекле, һәрберсе турында аерым сөйләп була. Рәхмәт, әйе, мөмкин тагын сорау. Менә узган елның фестиваленең кайтавазы, импульсы буларак, ел дәвамында нинди дә булса шундый кайтаваз булдымы, яңа эшчәнлекләр. Нәкъ узган фестивальдән соң булып киткән. Миңа бу сорауга җавап бирү бераз гына авырак, чөнки былтыргы фестивальдә мин булмадым, декрет елында булу сәбәпле. Әмма ләкин фестивальләрнең кайтавазы һәр вакытта да бар. Беренчедән, без яшьләр өчен оештыра торган төрле чараларның кайтавазлары булырга мөмкин. Беренчесе ул барлыкка килгән оешмалар, икенчесе барлыкка килгән проектлар һәм өченчесе барлыкка килгән гаиләләр. Шуңа күрә былтыргысын карап карарга кирәк, әмма ләкин оешмалар әле барлыкка килмәде. Ләкин фестивальдән соң яңадан эшли башлаган проектлар хайран. Һәм хәтта бу фестивальнең мин белгәне генә 2 пары да бар. Ләкин алар бер милләт эчендә. Теге төрле милләт вәкилләре түгел, бер милләт эчендә. Тагын бер проект турында әйтеп китәсем килә. Минемчә, ул бик урынлы һәм бик кирәкле менә шул фестивальдә аның турында сөйләү. Ул Вики мәктәп, Сәләт Вики мәктәбе. Чөнки ул безнең телебезне менә шул ачык мөхиттә, интернетта яңгырата дип әйтим шунда. Теге менә күбрәк без әйтәбез, телне саклар өчен, тарихны, мәдәниятны саклау өчен, аны бер яктан әлбәттә бик кайгыртып, аның өчен менә шул юнәлештә яңа проектларны булдырырга кирәк, уйларга кирәк, әмма ләкин ул ачык булырга тиеш. Ачык булганда гына аны бүген саклап була. Һәм менә шул проект, минемчә, ул менә бездә булган татар телле, рухлы проектларны күрсәтергә булыша. Рәхмәт, әйе, Зөләйха. Тел журналынан Зөләйха шундыйрак сорау. Әгәр дә мәсәлән мин яки башка бер кеше үзенең проекты белән катнашырга теләсә, аңа нәрсә эшләргә? Бу мөмкинме белән? Бу мөмкин, аңа фақат анкетаны гына электрон формада тутырып җибәрергә кирәк, я булмаса Идел яшьләр үзәге белән хәбәргә кереп, мин әлеге фестивальдә катнашасым килә дип әйтергә генә кирәк.
Тагын шундый сорау. Мәсәлән, проект ул проект буларак түгел, ниндидер идея буларак булса, әгәр дә мәсәлән ниндидер финанслау яки ярдәм кирәк булса, ул вакытта нәрсә эшләргә? Ул вакытта да Идел яшьләр үзәгенә хәбәр салырга, чөнки идея ул инде проектның яртысы диярлек. Безнең фестивальнең максатларының берсе дә менә шушы идеяләрне реаль проект ясау. Шуңа күрә без анда махсус спикерларны да чакырабыз, менә шушы идеядан ничек итеп чын проект ясарга һәм алга таба ничек аны шушы проект форматында киресенчә нинди форматта аны эшләргә. Тагын бер яңа проект була. Менә нәкъ шул сорауга җавап бирә торган проект минемчә, ул да булса акселератор. Милли һәм заманча акселераторы. Аның исеме милли һәм заманча. Без аны бергә Идел белән бергә эшлибез. МАНТ белән бергә, Ассамблея народов Татарстана, Сәләт белән бергә, Бөтен дөнья татар яшьләре форумы белән бергә ул шундый зур уртак бер проект булачак. Һәм аның төп идеясе нәкъ шул. Идеяле проект йөртә торган яшьләр өчен менә шундый платформа булдыру идеясе. Ул декабрь башында аның шундый сессиясе булачак. Ул 3 көнлек сессиясе. Тиздән безнең гариза бирү кампаниясе башланачак. Димәк, кемнең шул юнәлештә идеясе бар, проекты бар, ул анда аны биреп, менә шул инкубаторга, акселераторга килә ала. Шул акселераторның кульминацион ноктасы буларак ул презентация көне булачак. Презентациягә без инде чакырачакбыз менә шундый проектларда кызыксынган кешеләрне. Анда акчалата премиядә каралган, грантлар да булачак. Менә димәк, күзәтеп торыгыз, безнең Яшьләр эшләре министрлыгының социаль челтәрдә булган битләрне, сәхифәне. Бу милли проектларга кагылган акселератор булачак. Милли этнопроектлар, ул менә шул ягыннан. Чөнки милли проектлар көчле булсын өчен, алар яшьләргә кирәкле булырга тиеш. Яшьләр өчен кирәкле булыр өчен, алар актуаль булырга тиеш. Димәк, менә милли һәм заманча булсалар, кызыклы булсалар, менә яшьләр дә тартылачак. Һәм менә шул идеяны уйлап, менә шул акселератор оештырырга без булдык. Рәхмәт, тагын сорауларыгыз, коллегалар. Нәзирә. Мәдәни җәмгыятеннән Нәзирә Рәхмәтуллина. Менә бу фестивальне инде Төркия яшьләр фестивале дип атыйбыз, әйме? Аны халыкара фестиваль дип әйтергә мөмкинме? Менә бу исемлеккә караганда, ул менә тегә ничектер аз санлы халыкларның бер между собойчик шикелле. Сез менә омтыласызмы аны халыкара дәрәҗәгә күтәрүгә? Беренчедән, ул инде халыкара, чөнки менә мәсәлән 6 ел дәвамында безнең фестивальдә азәрбайҗаннар, төркләр, гагаузлар, казахлар, кыргызлар барысы да катнаштылар. Һәм алга таба да фестиваль әле үзенең географиясын киңәйтү өстендә эшли. Между собойчикка килгәндә, кайвакыт билгеле делегатларның саны бик күп түгел, 50 генә кеше. Ләкин менә шушы 50 кеше 22 оешманы тәкъдим итә, 22 төрки оешмадан киләләр. Ягъни якынча бер оешмага да ничә 2-3 кеше туры килә. Шуңа күрә кайвакыт аның күп санлы булмавы, киресенчә аз санлы булып, сыйфат ягыннан югарырак булуы безнең өчен мөһим. Шуңа күрә без үз алдыбызга киләсе елларда әлбәттә аның кеше сагын ягыннан да ул арта барыр. Ләкин рәсми һәрбер фестивальне аякка бастырыр өчен беренчедән вакыт кирәк. Икенчедән аны һәр даим уздырып тору кирәк. Чөнки мисал өчен менә бу Төркия яшьләр ел саен көз айларында Казанда менә шундый чара буласын инде беләләр һәм азмы күпме үз графикларын менә шуңа киләләр. Монда бит иҗтимагый оешмалардагы бу бит әле студентлар гына түгел, эшли торган кешеләр дә бар. Мисал өчен менә мен сезгә хәзер кайбер оешмалардан гына атап китәм. Конгресс Балкарского народа, Дөнья Җәенч Түрк язарлар бирлеге,
Сообщество «Башкирские проекты», команда разработчиков стратегии развития башкирского народа, Оренбургская региональная казахская национальная культурная автономия, Общероссийская общественная организация «Кыргызский конгресс». Бу мисал өчен. Ягъни аларның аз санлы булуы бу әле теге үзара җыелышып, ниндидер кызык табу өчен генә оештырылган проект түгел, чын мәгънәсендә яшьләр нәрсә турында уйлый, алар алга таба үз телләрен нинди форматта саклауны күз алдында тота һәм ни дәрәҗәдә үз көчен әлеге эшкә куярга әзер дигән сорауларга җавап та эзләү. Шуңа күрә мин ышанам, киләсе елларда фестиваль әле киңәер, үсер. 6 яшь ул фестиваль өчен әле күп түгел. Кырым татарлары белән без хәбәрдә, алар татар яшьләре көннәреннән соң яңадан әле кайтып кына киттеләр бит, әле августның соңгы көннәрендә шул сәбәпле генә килә алмадылар. Ләкин декабрь аенда узачак яшь татар лидеры мәктәбендә без булабыз дип ышандырдылар. Былтыр кырым татарлары катнашты, менә быел яңа гына Казаннан кайтып китү сәбәпле, я булмаса Идле яшьләр үзәгенең проектлары бик күп булу сәбәпле дисәм дә ярый, алар килә алмадылар. Очрашулар түгәрәк өстәлләр була дигән, дәресләр була дигән, алар нинди телдә алып барыла? Башка халыклар аңлый алырлык булырмы ул? Алар татар телендә булмый, бу фестивальнең русча әйткәндә рабочий язык русский, без рус телендә аралашабыз һәм гомумән әлеге тема халыкара төрки оешмаларының да менә күз угында кайсы телдә аралашырга. Нигездә чит илләрдә оештырыла торган шушындый төрки проектларның 2 эш теле бар. Ул төрек теле һәм урыс теле. Һәм бик күп еллар дәвамында гомум төрки телене барлыкка китерергә кирәк дигән идея яши һәм хәтта Казахстандагы университетта махсус тел институты моның белән шөгыльләнә. Ләкин бүгенге көнгә кадәр әле гомум төрки тел барлыкка килмәде һәм аны яңадан ничек итеп барлык төрки телләргә менә кертеп булачак, ни рәвешле ул укытылачак, аның куллану даирәсе ни кадәр киң булачак, бу әлегә кадәр ачык сораулар булып кала бирә. Шуңа күрә әлеге фестиваль нигездә рус телендә алып барылачак. Моның сәбәбе дә бик гади, чөнки күп кенә башка халыклар билгеле безнең тел ошашлыклары бар, әмма дә ләкин без 100% тулаем татар телендә генә сөйләсәк, алар безне аңламаячаклар. Һәм үз фикерләрен дә җиткерә алмаячаклар, кызганыч. Рәхмәт. Тагын сорауларыгыз бармы, коллегалар? Кичке чараларны алганда, әйтик анда монда күбрәк теге рус теле укыту программага килгәндә, презентацияләргә килгәндә, кичке чараларга килгәндә, анда татарча әлбәттә, татар теле яңгырачак, татар җырлары булачак. Һәм башка милләтләрдә үз телләре. Шуңа күрә минемчә, менә анда барып, анда килеп, менә аны аңлап булыр гына. Чөнки миңа калса, менә татар теле анда яңгырырга тиеш. Чөнки ул безнең өчен менә уртак бер ачкыч бер-беребезгә. Беләсезме, иң кызыгы 92 елда бит татар телендә Төркия яшьләр көннәре алып барылган икән. Ләкин менә бүгенге көндә без чыннан да менә Миңа калса, ул әйдәгез, ул күбрәк бездән, үзебездән тора. Монда ничек аны оештырабыз? 2 телле, ике телле ул. Ачу тантаналары һәм башкалар әлбәттә 2 телдә алып барылачак. Теге официаль чаралар. Без анысын карап бетербез. Хәл итәрбез. Хөрмәтле журналистлар, чыннан да әгәр дә сезнең гомумән менә фестиваль дәвамында килеп, андагы делегатлар белән аралашасыгыз килсә, чөнки без генә моннан сөйләү ул бер нәрсә, делегатлар үзләре гомумән аларның фикерләрен ишетү, аларның проблемалары хакында сөйләшергә теләгегез булса, рәхим итеп, без һәрвакытта да ачык, безгә алдан хәбәр итегез. Мобиль телефоннар бүтән кешедә дә бардыр, шуңа күрә без сезне дә көтеп калабыз. Фестиваль эшчәнлегендә катнашырга һәм аны яктыртырга. Рәхмәт. Тагын бер сорау бар, Татар-Информ. Без республикабызның нинди танылган шәхесләре белән таныштырачакбыз? Ачу тантанасында әлбәттә бик күп кеше булачак ул безнең яшьләр эшләре министрлыгында,
культура министрлыгы белән дә хәбәргә кирдек. Аннан кала Бариев, Марат Масурович Бариев катнашачак, шулай ук җыенда Илдар Ирикович Гилмутдинов катнашачак җыенда. тарихчылар булачак, Руслан Айсин булачак. Кемнәр тагын? Алар күпәү. Кемнәр белән очрашулар көтелә? Бөтен дөнья татар яшьләре форумында махсус презентация белән Ленариядә булачак. Сәләт оешмасы да булачак. Аннан кала без мисал өчен махсус Болгарга алып барганда үзебез белән Фаяз абый Хуҗины да алып барачакбыз. Ул аларга инде юл дәвамында гомумән менә Болгар тарихы белән таныштырып барсын өчен һәм Болгарда да менә шушы археологик казылмаларда катнашкан кеше буларак та миңа калса делегатларга аны тыңлау хайран гына кызыклы булачак. Якынча шулайрак. Рәхмәт. Коллегалар, сорауларыгыз калмаса, тәмамлыйк матбугат конференциясын. Бик зур рәхмәт килүегез өчен. Хәерле эш көннәре барыгызга да.